Нәсим бүгінгі күн үтті екен, көңіл ашуда, юк барда, шушы көндә бернинди изгелек булмады, намаз да юк, Коръән уку да юк, садака бирү да юк, туганлык җепләрдә ныгыты юк, әтиеңнең хәлен белү дә юк. Буш үтте. Көлеп, уйнап, бу көнең синең гынахлы хәсрәттә югалтуда булды. Һәм бу көнне киридән кайтарып булмый. Берничек тә. Шуңа күрә мусульман аңларга тиеш, аның иң кадерле капиталы вакыт, аның гомере. Бүгенге көндә бигрәк тә яшьләребез дә менә ул шушы вакытны кадерсезләү бигрәк тә яшьлек чорына туры килә. Чөнки картая башлагач, бәрабәр акыл керә шулай бит, кайберәүләргә картаяч та керми.